Кабатланмас тарихлы Кәрим Тинчурин театры 1933 елның 6 ноябрендә бөек драматург, режиссер, актер, татар театры сәнгате үсешенә саллы өлеш керткән Кәрим Тинчурин фатихасы белән колхоз-совхоз театры буларак үзенең яшәешен башлап җибәрде. Дәһшәтле бөек ватан сугышы елларында да үз эшчәнлеген туктатмаган театрыбыз менә 80 ел сөекле тамашачыларын яңадан-яңа спектакльләре белән сөендереп яши. Шул гомер эчендә театрыбызда татар милли сәнгатьнең алтын баганаларын тәшкил иткән бөек драматурглар, мәртәбәле режиссерлар, зирәк җитәкчеләр үсеп чыкты. Халык күңелен яулаган мөхтәрәм артистларыбыз ялкынланып иҗат итте. Иң куанычлысы шул, 80 ел буе театрыбыз үзен яшәтүче иң төп көч тамашачылары, ягъни сезнең белән бергә иңгә иң атлады.